Marvel студиясы тәкъдим итә. Бу логотип белән көйдән тәнең шымырдый. Әйеме? Шынлыкта мин монда булырга шатмын. Сезне сагындым. Узак вакыттан соң мин кире кайтармынмы икәнен дә белмәдем. Disney Fox'ны сатып алды. Анда хукуклар буенча кыенлыклар, бла-бла-бла. Ләкин аннары алар мине теләгәннәр булып чыкты. Хәтта үз фильмы булырга тиеш булмаган егет. Әле франшиза сиңа. Marvel'да ахмаклар. Ярар. Бу фильмның атамасын беләсез, шуңа сезнең сорауларны аңлыйм. Ничек без моны Логан истәлеген бузмыйча эшләргә җыенабыз? Ничек икәнен әйтермен. Беренчектә. Мин сезгә бер серне ачам әле. Комагай үлмәде. Әлбәттә, бу аның хикәясенең бик аянычлы, камил ахыры иде. Ләкин алайда төзәлү һәм дәвалау факторлары бар бит. Сезнеңчә, миңа бу ошыймы? Төньяк Дакотаның гүзәл үзәгендә бердән-бер һәм кабатланмас комагайны казып ятам. Юкмыни? Ләкин минем дөньям куркыныч астында. Бәлки ул иң яхшы тормышын яшәмидер, ләкин ул әле үлүенә ышанмаган. Бинго. Джекпот. Эй, үлгән. Белет. Эт баласы. Син. Онаңны. Син. Кутак бош. Минем дөнья күттә. Мин бераз кыздым. Хәзер мин рәткә кердем. Кара әле, мин табиб түгел. Ләкин син минемчә мәеткә әйләнгәнсең. Ләкин сине күрергә шатмын. Дөресен генә әйткәндә, мин һәрвакыт синең белән эшләргә теләдем, Логан. Каранчык шәп яңгырый. Дэдпул һәм Кумагай. Барсында тармар ите. Күңел ачу хаос. Һәм калдыкларны күз алдыңа китерә аласыңмы? Шәпенекәш. Юк, мине терелтә торган бер нәрсә бар. Marvel'дан зур акча капчыгы. Ой, беләм Хью. Ләкин юк. Ох, нигә син чыннан да үлдең инде? Шайтан алгыры.